Hazır tubulgu tau fermasız distelegen kışırsız kalan. Yok, предприятие кишилерге яңа эш урыны тәкъдим итә, ләкин ул башка районда һәм анда тәүлек аралаш йөреп эшлисе. Йорт җирен, мал туарын ярты көнгә дә калдыра алмаган авыл халкы инвесторны хәлләренә кермәүдә гаепли. Ә хуҗалар элеккечә бизнес алып бара алмауга сылтый. Алар яңа комплекс төзергә вәгъдә иткән, әмма икътисади кыенлыклар инвестиция проектын күрсәтелгән вакытка тормышка ашырырга мөмкинлек бирмәскә мөмкин. Иске урынына яңа койшан салыныр, яңа проект авылга да инвестиция булырмы? Рания Абдрахманова репортажы. Кайчандыр гырлап турган миңләгән баш сыер йөргән ферма биналарында хәзер җил уйный. Алар буш. Әмма су каланчасы, бозаулар фермасы, башка биналарга ашлык киптерү комплексларына карап, әлеге хуҗалыкның эшчәнлек алып бару өчен барлык мөмкинлекләре дә булган икәнлекне аңларга мөмкин. Шул ук вакытта территорияның бу ягында давыл узган сыман. Кайчандыр ферма биналары булган урыннардан кирпеч иемнәре ә территорияны алабута баскан. Трактор белән кысым сот белән тап-тап-тап-тап издиләр. Обидно, конечно, что мы сюда шли, а потом коровник таирим. Он ведь будет там, будет коровник, а шумный матур еды. Вот здесь было. Там были два, три сразу. Семь было зданий. Которые снесли. Да. Максим Степанов, Яңа Чишмә районының Тубылғы Тау ауылындағы хужалықта 5 йыл эшләгән. Тірлікші, фермаларны бітірәшекләрі турында сөз быйыл яз шықты дей. Жейін биналарны сүте башлағаннар. Начали разбирать. Язын ағаш биналарны сүте башладылар. Икі ай дегенде жер білән тигізләділер. Бізге 20 сентябрьге қадар эшләшәгіміз турында қағаз берділер. Міне 29-на қадар эшләдік әлі. Қазір Максим ішсіз қалған. Тубылғы Тауда оның кібіклер 20-ләп кіші дейлер. Сәкина Мингалимова хужалықта 7 йыл сыйыр сауған. Терлеше болды инде, терле группада болды, терлеше болды. Күптелер де болды инде, сүттелер де болды. Сыйырларны да язын кимете башлағаннар, олар да біте іште. Біз қойтқан күнді Мингалимовлар оғыл күтуін күтерге шыққан иде. Сыйырлар шәхси хужалықтағына қолған. Үштіздігіні мұна оғылне түсі итерге барға дейділер. Барып, екі ай төлі бізден әрі қалғанын. Несесіретілер, білмейм. Мингалимовларның ғайлә башлығы да хужалықта эшли. Механизатор, әлегә кырышлары дәвам итү сәбәпле аны эштән азат итмәгәннәр. Әмма ирле хатынлы эшсез калган ғайләләр бар. Хезмәткәрләрнең бер өлешенә Түбән Кама районындагы фермаларда эш тәкъдим иткәннәр. Анда тәүлекләп эшләргә кирәк. Әмма олы яшьтәге әтиәнисе үз хужалыгы булган ғайләләрнең анда йөреп эшләү мөмкинлеге юк. Әгәр ялгышмасам, 17 ел эшләрем. Сыйыр саучы Лидия Мөбәрәкшинаның 3 баласы бар, шуңа читкә чыгып китә алмый. Жалко инде фирманы бетергәч, әле бөтен рабочий шунда эшләйде бит. Йорта ул шунда эшләйде. Шул хәтле әйбәт фирмаларны сүтеп аргаттылар. Шунда йөрәгәрне дә инде ул фирмаларны сүткәнгә. Менә безнең туганыбыз килене дә малайда, эшсез калды, ылы яшьтә бит инде алар хәзер 50-дән югарылар, 50 койларга барып эшләй алмыйлар, семьялы кешеләр. Эшлиләр Нижегородск районга хәтле барып, кунып буны эшләп йөриләр, ылылары да, яшьрәкләре дә. Чик җәлләмисең, Дишат Кошвич эшләгән вакытта бөтен нине тыргызды, әгәр дә ул тырып басса, сразу на месте түлә. Потому что шынды яхшы зданиларны ничек гимергә кирәк. Рәсми мәгълүматка караганда, Агроснова хуҗалыгында Тубылғы Таудан 43 кеше эшләгән. Бу зур авыл, 200-дән артык йорты бар, 700-ләп кеше яши. Ферма ябылу авыл тормышына йогынты ясый торган күренеш. Хәзер тирлек тәбәтү сәбәпле тоже кеше тирлеге мәкертен генә кимете. Менә йогынты ясыймы ул ферманың, авылдагы ферманың ябылуы авылдагы тормышка? Әлбәттә, әлбәттә, тирлек саны бетә. Иң беренче тирлек саны бетә, яшьләр кемнәр калган алар монда инде. Но бенгесе кенә әгәр дә ул китте икән күрше авылга, әйнигә күрше шәһәргә баштан үзе китеп урнаша, аннан соң әкертен генә семьясын ала, балаларын ала, менә, пожалуйста, результат такой. Монда инде как дачный поселок булып аларга мөмкин. Тірлікнің бітуі район үшін жидді проблемаларының бірсі. Демек, жетіштіре тұрған сүтті ит көлемі де кемей. Ел башынан районда 14 мың мүгізлері тірлік саналған, бүгін 7200-ге қола. В основном, небольшие фермерские хозяйства поголовье сохраняются. Негізде зор болмаған фермер хужалықлары баш санын сақлы әлі, әмі инвесторлық хужалық қысқарта башлады. Біздің райондағы жерлерінің үштен бірі олар қолында. 20 мың гектар жер ішкертелер. Қызғанышқа инвестор пайдасы болмаған тірліклеріні сатарға қорар қылды. Олар ликозлы сүтлері аз иде. Біз мында инвестор болып эшләүче Агроснова хуҗалыгы белән элемтәгә кердек. Олар очрашып хәлгә аңлатма бирәсе итмәде, әмма язмаша хат юлладылар. Анда билгеләп үтелгәнчә, олар сөт җитештерүне арттыру өчен яңа инвестиция программасы булдыру турында карар кылган. Моның берничә сәбәбен атыйлар. Предприятиедә иске төрле ысул белән эшләп булмый башлады. Комплекслар 60 ел элек төзелгән. Алардагы терлекләрне тоту шартлары һәм технологияләр шыгымны киметергә һәм хәзерге базарда конкуренциягә каршы торырдай товар җитештерергә
мүмкинлек берми. Күтүүнү яңартырга керек экен. Булган сыйырлардын 70% лейкозлы. Бир сыйырдан тәүлигине 9-10 килограмм сүт сауылды. Чагыштырып карасак, Татарстан буенча орташа сан 20 килограммдан артык. Хатта язылганча 2021 жылда күтүүнү яңартуу программасы кабул ителген була, әмма ул нәтиҗә берми. Сыйыр сауу, азык әзерләү, тирис чыгаруу, суу белән тәэмин итү системаларының иске булуы ремонт һәм хезмәт күрсәтү өчен чыгымны арттыра иде диләр. Шуңа бу хәлдән чыгуның бердән-бер дөрес юлы дип заманча терлекчелек комплексы төзергә булалар. Моның өчен иске фермаларны сүтеп, яңасына урын әзерләнә. Планах, конечно, у них есть восстановление поголовья. Алар терлекләрнең баш санын кайтарырга җыена яңа комплекс төзәчәкләр. Ул Тубылгы тауда булачак. Комплекс өчен урын әзерләнә инде. План буенча анда күп сүт бирә торган 1600 баш сыер кайтарырга уйлыйлар. Өмет бар, өметсез шайтанган диләр бит. Башта фирмаларны 2024 елда эшләтеп җибәрергә планлаштырган булалар, әмма банкларда кредит процентлары арту сәбәпле эш кыенлашты диләр предприятиедә. Шуңа яңа комплексның кайчан төзелеп бетәчәге билгесез. Эштән азат ителгән 71 кешенең 24-ен холдингның башка хуҗалыкларына урнаштырганнар инде. Әлегә 18 кешенең эш урыны хәл ителмәгән. Тагын шунысы бар, яңа комплекс югары технологияләрдән торачак. Районда әйтүләренчә, анда хезмәткәрләр бермә-бер азрак кирәк булачак. Димәк, 71 кешенең барысы да монда килми. Е, ауылдан китеп булып чыга түгелме? Яңа Шишмә районыннан Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәйтова, Адымнар.